Чыгарылышыбызны мәдәни тормыш сәхифәсе белән дәвам итәбез. Мәдәният дөньясындагы вакыйгалар, ягъни яңа премьералар, күргәзмәләр, концертлар афишасын тәкъдим итәбез. Бу атнада узачак мәдәни чаралар белән Динә Нәҗметдинова таныштыра. Хәерле иртәм, эфирда мәдәни тормыш сәхифәсе. Сезнең белән мин, Динә Нәҗметдинова. 15 март көнне Туфан Миннуллин исемендәге Түбән Кама татар дәүләт драма театрында бәйби спектакле. Хуҗалары ташлаган этләр һәм песиләр рәнҗетүчеләреннән ераграк качып шәһәр читендә көн күрә. Кыргыйланып беткән йорт хайваннары дөньясында мәрхәмәт, мәхәббәткә җылы хисләргә урын калмаган. Монда читләрне бигрәк тә кешене кабул итмиләр. Тик бер вакыт эт һәм песиләрнең чираттагы сугышуын бәйби елавы үзә. Давамын спектакльне карап белерсез. Илгиз Зәйниев әсәре буенча куелган бәйби спектакле гаилә белән карау өчен күңелгә үтеп керә торган дулкынландыргыч тамаша. 16 март көнне Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында «Хыялый» спектакле. Авыл читендәге өйдә өлкән яшьтәге пар Хыялый Гыязәт бабай һәм аның хатыны Шәрифә карчык яши. Тормышлары әйбәт, ләкин гомернең алтын көзенә кереп барсалар да, алар әле һаман бер-берсен аңларга өйрәнмәгән. Спектакль тамашачыларны дулкынландыргыч һәм шул ук вакытта көлкеле вакыйгаларның оста бирелеше белән җәлеп итә һәм көтелмәгән финалга китереп чыгара. Режиссеры Илшат Мөхәддинов. 18 март көнне Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында «Хуш авылым» спектакле. Спектакльдә вакыйгалар авыл клубында башланып китә. Анда кичләрен әле гөрләп яшәүче авыл халкы җыйнала. Биредә матур киләчәккә ышанган чын кешеләр тормышы күрсәтелә. Режиссеры Айдар Җаббаров. 18 март көнне Габдулла Тукай исемендәге Әтнә татар дәүләт драма театрында «Кичер мине, әнкәй» спектакле. 16 яшьлек Миргаяның тормышы яшьтәшләреннән берни белән дә аерылмый. Әмма бер кигәгенә аккан яшәү рәвешен кинәт кайтып төшкән Дилфүзә боза. Егет кайсы юлны сайлар? Режиссеры Фәрит Бикшәнтәев. Мә бәхетсез бала. Бәхетле булсам, уйнаштан тумаган булыр идем. 18 март көнне Әлмәт татар дәүләт драма театрында «Синсез килгән язлар» спектакле. Алсу Фәрхәт Фирая Газинурның җайга салынган матур тормышы, гаилә бәхете хыянәт итү сәбәпле челпәрәмә килә. Геройларга нинди авырлыклар аша узасы була? Алсу Фәрхәтне кылган гамәле өчен гафу итә алырмы? Режиссеры Лилия Әхмәтова. Бу атнага мәдәният дөньясына кагылышлы яңалыклар шулар иде. Үзегезне рухи яктан үстерәсегез килсә, концертларга, спектакльләргә, күргәзмәләргә рәхим итегез. Мин Динә Нәҗметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам.